430 метр озынлыктагы Күн авылының урман урамында юлга вактар җәяләр. Иң элек 18 см катламдагы кым салганнар. Алдан карты казылганнар щебенка җәйле. Аннан менә шу щебенка алып кайтып, шуны җәябез. Аны бу переходный основание булып санала. Бу переходный основание ул кайчан булса да асфальт салынырга тиештене. Әлеге урамда яшәүчеләр бу вакыйганы күптәннән көткән. Юлны цикләндерү үтенече белән алар авыл җирлегенә, район башлыгына да мөрәҗәгать иткән булганнар. Халык мөрәҗәгатен ишеткәннәр һәм муниципаль бюджеттан юл цикләндерүгә акча бүленеп бирелгән. Шулай ук Күн авыл җирлегендә быел тагын 2 урам юллары цикләндереләчәк. Бу эшләр үзара салым җыю программасы буенча башкарылыр дип көтелә. Узган ел тоже Кавы Шакиров урамына 467 метр озынлыкта таш түшәдек. Үзара салым акчасына Әлбәдин авылында инде колхоз урамына 260 метр озынлыкта таш түшәлде. Быел инде тоже үзара салым акчасына инде без Кавы Шакиров урамына 600 метр озынлыкта таш түшәгә планлаштырабыз. Әлбәдин авылында колхоз урамына инде 160 метр озынлыкта таш түшәгә планлаштырабыз. Инде акчалар булу килсә республикадан без бу эшне башларбыз дип. Күн авыл җирлегендә барлык урамнарда да юллар цикләндерелгән диярлек. Күндә Комсомол урамы һәм Әлбәдән авылында Озерный урамы калган. Референдум үткән шартта киләсе елга аларга да вакытлар җәячәкләр.